Исәнмесез, хәерле көн барыбызга да, хөрмәтле райондашлар, бүгенге безнең очрашуда катнашучылар. 2019 елга без йомгак ясыйбыз. Урыннарда без инде очрашуларны төгәлләдек, өч группа белән йөрдек без. Иң соңгысы менә Актаныш авылында, Актаныш авылы халкы белән очрашу. Барыбер инде иң җаваплысы аның Актанышның үзе, шулай булгач монда бөтен минем урынбасарларым катнаша, шул вакытта Илһам башта әйтеп киткән, бөтен кемгә нинди сорау кагыла, алар биредә бөтенесе дә бергә катнашалар. Дөрестән дә, әйтергә кирәк, 2019 ел ул начар ел булмады. Барыбер инде, ни өчен начар ел булмады дип әйтәсебез килә, барыбер инде хәвеф-хәтәрсез үтте ул безнең өчен. Һәм инде авыл хуҗалыгы районы буларак, һава шартлары буенча да ул бик матур ел булып безнең исебездә калачак. Мин дә бит инде күптән эшлим, 2010 елларны хәтерлибез без. 2010 елда күргән корылыклар белән чагыштырганда, 2019 ел ул Бик әйбәт ел булды инде ул безнең өчен. Шуңа күрә дә авыл хуҗалыгында күрсәткечләребез начар булмады безнең 2019 елда. Барлыгы 179 мең тонна без тулай җыем икмәк җыеп ала алдык. Бу бер инде бөртекне кукурузга сугуны да кертеп, шулай ук 40 центнердан артыграк уңыш җыеп ала алдык. Кичә генә инде безнең Авыл хуҗалыгы министрлыгының коллегиясе булды. Анда инде төп общий рейтингны биргәннәр иде. Анда без по всем экономическим показателям өченче урынга күтәрелдек, әйтергә кирәк. Узган ел без җиденче урында идек. Әйтергә кирәк, авыл хуҗалыгы продукциясе сатканнан безнең 2 миллиард 900 миллион сум акча керде. Шуның 45 проценты безнең игенчелек продукциясе сатканнан. Икмәк саттык без где-то 800 миллион сумлык һәм ит саттык 600 миллион сумлык. Күреп торасыз, барыбер төп акча кереме бүгенге көндә терлекчелектән. Ну, шуңа карамастан, әйтергә кирәк, авыл хуҗалыгында бәяләр, продукциягә бәяләр 2019 елда тотрыклы булды, әйбәт булды дип әйтергә кирәк. Икмәк бәяләре где-то 9000 сум, 10 000 сум, 12 мең сум бүгенге көндә безнең бодайның төрле сортларына карап. Ике ел аерыла ул 4000 сум, 5000 сум йыйбыз бер тонна бодайның бәясе. Шул вакытта сөткә бәяләр начар булмады. Узган ел без елны бетердек где-то 23400 сум бер тонна сөтнең бәясе. Соңгы ике елда шулай ук бәяләр даже җәй көне дә безнең бик әзгә генә төштеләр. Шуңа күрә бу мөмкинлек бирде безнең хуҗалыкларның экономик хәлен бик күп күләмдә яхшыртырга дип әйтергә кирәк. Где-то авыл хуҗалыгын без 29 процент рентабельлек белән төгәлләдек 2019 елда. Бу начар күрсәткеч түгел. Авыл хуҗалыгында уртача хезмәт хакы тәшкил итте безнең 24 600 сум. 24 600 сум. Бар, әлбәттә, төрле хуҗалыклар. Иң зур хезмәт хакы безнең Әнәк агрофирмасында булды. Почти 30 мең уртача хезмәт хакы тәшкил итте Әнәк агрофирмасында. Ну, әлбәттә, авыррак хуҗалыклар да бар безнең шул ук Ямалы, Суксу, Яхшый җирлекләрендә ул где-то 15 мең, 16 мең, 17 мең сум тәшкил итә уртача хезмәт хакы. Шуңа күрә Сез боларны тоже шулай ук белеп торырга тиеш. Ну, уртача район буенча бөтен сферада эшләүчеләрне кертеп 27 мең сум булды безнең уртача хезмәт хакы 2019 елда. Ну, игенчелек буенча миңа тукталып китмәй мөмкин түгел, чөнки дөнья хәрәкәттә. Кайчандыр инде без явный лидерлар идек, бары шул ук вакытта күршеләр дә тик ятмый бүгенге көндә. Минзәләләр узганы бик матур итеп. Уңыш үстерделәр һәм җыеп алдылар, әйтергә кирәк. Мөслимнәр дә тик ятмый. Мөслимдә бүген анда Август дигән фирма кереп, игенчелек өчен бик күп, по-моему, где-то 800 миллион алар игенчелеккә акча керттеләр һәм бүген Мөслимдә дә где-то 2000 башка сөтчелек комплексы төзи башлады. Минзәләгә элегрәк кергән иде инде Агросила Групп безнең. Һәм менә быел тагын алалар соңгы җирләрен. Нигә бит алар Кама Беконга бирделәр җирләрен. Шуңа күрә алар да тик ятмый, алар да бүген инде матур итеп игенчелектән, җирләрдән уңыш үстереп яталар. Шуңа күрә без дә үзебезгә бурыч куябыз. Чөнки технология хәзер, фән казанышлары, шулар нигезендә без инде үзебездән торган эшләргә дигән бурыч куябыз. Ну. тарихны беләбез, олы яшьтәге абыйлар, апалар да бар. Кайчандыр безнең Чишмә хуҗалыгында Сальников абый Герой Састурыда без аны беләбез. Ул 26 центнер уңыш алган иде ул. Алган булган, ул чорны әйтергә кирәк. Хәзер инде безнең средний районный 40, но 2019 нчы елда безнең 100 центнер бирә торган басулар, 80 центнер бирә торган басулар, реально 70-65 центнер уңыш җыеп алган басулар барлыкка килә башлады дип әйтергә кирәк. Әнәк агрофирмасының басулары, Аеш хуҗалыгының, Нигез хуҗалыгының басулары, Ташкын хуҗалыгының басуларында андый уңыш бирә торган басуларны реаль без инде әле кайчандыр безгә ул ничек инде ул 100 центнерлы басу, аның башаклары бит Мәхмүт Закирович бар әле безнең мәрхүм. Бик көчле агрономия ул безнең. Алланы дәлилләй-дәлилли сөйләгән, ничек инде ул 70 центнерлы уңыш булырга мөмкин дип. Шуңа күрә ул бүген бу саннар, мондый уңышлар безнең өчен реаль дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә без инде аерым басулар гына түгел, уртача шундый уңышка бирә торган басулар күрергә дип планлаштырабыз алдагы елларда. Әлбәттә, моның өчен эшләргә кирәк. Элек инде без тирес чыгара идек. Соңгы елларда инде фосфор, калий, азот ди торган идек. Бүген инде нинди микроэлемент җитмәй үсемлеккә, марганец, медь, башка элементлар, нәрсәләр җитмәй. Шундый дәрәҗәдә без игенчелекне алып барабыз. Шуңа күрә дә без көчле лаборатория булдырырга дип йөрибез. Әле пока без орлыкларның гына сыйфатын карый идек. Алла бирсә, теге якта без әле ГАИ базасын ремонтлап, анда инде без игенчелек буенча аерым лаборатория булдыру өстендә эшлибез. Ул инде безнең туфракның анализында күпме ул, кислыймы, ачымы, ачы түгелме, нейтральмы, нинди туфрак ул бүгенге көндә, нинди элементлар, нинди элементлар җитмәй бүгенге көндә. Шул вакытта листовая диагностика үсү фазасында үсемлеккә нәрсә җитми. Менә шуларны һәрвакытта карап, шуңа карап без дробное внесение минеральных элементов, удобрений, шул рәвешчә без алып барырга дибез киләчәктә игенчелекне. Соңгы елларда бит инде безнең өчен рапс культурасы табигый хәлгә әйләнде. Ну менә 2019 нчы елда инде җитәкчеләрнең дә башына барып җитте, аңладык дип әйтергә кирәк. Әгәр дә без кукурузны бөртеккә икмәсәк, безнең терлекчелегебез юк, бигрәк тә сөт җитештерү авыр булачак. Шуңа күрә 2019 нчы елда без где-то 1500 гектар кукурузны бөртеккә чәчкән идек, киләсе елга без аны где-то 3000, 3500 гектарга җиткерүне максат итеп куябыз бүгенге көндә. Беренчедән, аның уңышы бермә-бер артык. Узган ел где-то 75 центнер уңыш белән төгәлләде бөртек кукурузасы. Шул вакытта терлекчелектә азыкны баланслар өчен аннан башка без крахмал, шикәр һәм башка элементларны ала алмыйбыз. Шуңа күрә киләчәктә ул безнең өчен стратегик культура булып тора. Хотя табигый шартлар безгә ул авыррак бирелә. Соңгы сугуларны, кукурузны без ноябрь аенда төгәлләдек узган елны, 2019 нчы елны. Без инде крупный терлекчелек районы булып торабыз. Хуҗалыкларда 35 мең баш терлек бар безнең, мөгезле терлек турында сүз бара. Шәхси секторда 11 мең баштан артыграк, хуҗалыкларда где-то 11 200 сыер, шәхси секторда 4700 безнең сыерлар исәпләнә. Республика районнары арасында алсак, терлек баш санын Күләме буенча без Балтачтан һәм Арчадан кала өченче урында алып торабыз, хуҗалыклар буенча. Шәхси секторда терлекләр саны буенча бездән күбрәк шул Кукмара асрый, Балтач асрый, Арча асрый. Тоже без где-то дүртенче урында булып торабыз, сыер баш саннары буенча да шәхси секторда һәм терлек баш саннары буенча да. Ну, без иң күп сарык асраучы районнарның берсе булып торабыз. Шәхси секторда 16 мең сарык бар безнең. Кәҗәләр 2500 кәҗә бар һәм атлар 1700, 1800 шәхси сектор белән бергә хуҗалыктагы ат баш саннарын кушсак. Әлбәттә, безнең максат, 40 мең башка шәхси хуҗалыкларда терлек баш санын, мөгезле эре терлек баш санын җиткерү. Безнең төп бурычыбыз булып тора. Чөнки безгә акча кереме сөттән булгач, сөтне арттырырга кирәк. Узган ел инде без среднем Җәй аенда чыктык, көнлек савым 200 тоннага. Хуҗалыкларда бу, шәхси секторда 50 тонна, где-то 250 тонна без көнлек савымга чыктык. Средний годовойны алсак, ул безнең где-то 180 тонна без көнгә, 178, 180 тонна без сөт тапшырганбыз 2019 елда. Максат, алдагы елга среднем 200 тоннага чыгару. Шәхси сектор белән где-то ул безнең реально средний годовой 250 тонна сөт без биреп барырга тиеш. Әлбәттә, бу Зур бурыч, әйтергә кирәк. Ну, без дальше 300 тоннаны план итеп куябыз үзебезгә. Чөнки, әйткәнемчә, бәяләр әйбәт, сорау әйбәт бүгенге көндә, бигрәк тә сыйфатлы сөткә. Без инде как авыл хуҗалыгы районы буларак, киләчәктә дә төп авыл хуҗалыгы продукция җитештерүче район булып калырга тиеш. Киров, элекке Киров заводы, сез беләсез бөтенегез дә. Бүген анда зур реконструкция ясала. 2019 елда анда где-то 800 миллион акча кертелде, җәлеп ителде. Анда инде бернинди отходсыз продукция җитештерү технологиясе нигезендә дә шул әйрәннәр, ниләр, берсе дә алар эшкәртелмичә калмый. 100% эшкәртелеп, тулысынча продукция бирү буенча завод файдалануга тапшырыла. Безнең күптән түгел аның хуҗасы килгән, алар тагын где-то 5 миллиард анда акча кертергә җыеналар. Алар бүген 200 тонна сөт сорый тәүлеклек, аннан 400 тонна хәтле алар бездән сөт сорыйлар бүгенге көндә. Шулай булгач, иң мөһиме җитештергән продукцияне кая куярга урын бар, сатып алучы бар, җитештерү, товар җитештерүче өчен бу иң мөһим чараларның берсе булып тора бүгенге көндә. Без җитештердек 32 мең тонна ит. Без крупный ит җитештерүче районга әйләнеп барабыз. 32 мең тонна ит бездән күбрәк Тукай районы һәм Зеленодольск җитештерә. Но, әлбәттә, бу 32 мең тонна иттә 27 мең тонна ит безнең кош ите, 5700 тонна кыргыз ите бүгенге көндә. Кыргыз ите җитештерү безнең где-то 5 процентка артты. Кош ите җитештерү тоже 4 процентка артты. Шуңа күрә бу яктан караганда да инде без крупный сөт терлекчелек продукциясе җитештерүче район булып торабыз. Ну, темпларны безгә арттырырга кирәк киләчәктә. Әлбәттә, терлекчелектә яңадан-яңа бурычлар. Бүген инде безнең бик көчле лаборатория эшләп килә терлекчелек буенча. Шул ук УЗИ аппараты. Һәрбер сыерны карыйбыз без бүген УЗИ аппаратыннан. Чирләре булса, лечить итәбез. Каплату, ни өчен капламый, менә ул мәсьәләләр инде шул дәрәҗәдә безнең алып барыла бүгенге көндә. Сыерларның кан анализын алабыз без, сөт анализы бар бездә, сидек анализы бар, тизәк анализы бар. Нинди микроэлемент җитми, нинди элемент җитми, шуңа карап азыкны баланслайбыз, рационны ясыйбыз. То есть хуҗалыклар шушы дәрәҗәдә бүгенге көндә инде терлекчелекне алып баралар. 2019 елда беренче тапкыр Байсар хуҗалыгында сыерларны робот белән сава башладык без. Анда дот робот, бүгенге көндә 300 сыерны сава, анда бернинди сыерларда стресс факторы да юк дип әйтергә кирәк. Азык таратучы машина да, трактор да азыкны тыштан сала. Сыерлар эчтән карый, торак эченә керү, техника белән керү, аларны тревожа итү. Андый бер нәрсә юк ул торакта бүгенге көндә. Бүген әле алар сыер савучылар сауганда где-то 19 литр сөт бирәләр, и бүген инде 24 литрга чыктылар, роботлар белән сава башлагач. Шуңа күрә бу технологияләр әкренләп-әкренләп безнең кереп бара. Даими заллар инде эшли районда, типа карусель, типа параллель. Алар саны да киләчәктә артачак. Узган ел инде өч ферма безнең без привязанного содержания даими заллар белән файдалануга тапшырылды. Менә киләсе елга тагын безнең төзергә планлаштыралар. Ягъни шушындый дәрәҗә. Ну, безнең темплар пока төзү буенча әзерәк, әйтергә кирәк. Без бит инде өч район, Балтач, Әтнә, Актаныш инвесторларсыз авыл хуҗалыгында эшләп килүче Әтнә, Кукмара районнарында комплекслар төзү, бигрәк тә югары технологияле элементлар кертү намного көчлерәк алып барыла. Пока ул юнәлештә без алардан калышабыз дип әйтергә кирәк. Озак сроклы кредитлар алып, төзүләр алып бару пока әле бездә җитәрлек дәрәҗәдә дип әйтеп булмый. Шуңа күрә эшләресе эшләребез әле безнең бигрәк тә терлекчелек тармагында күп дип әйтәсебез килә. Хотя төп кергән акча терлекчелектән. Әлбәттә, төрле формадагы милекләрне дә без гә ярдәм итәргә тырышабыз. Мин әйтеп киттем, 200 тонна алай эшләсәк, 50 тоннасы бары шәхси сектордан керә безнең. Районда бүген 60 тан артык крестьян-фермер хуҗалыгы, шуның 22-се безнең сөт белән шөгыльләнә, 12-дән артыгы ит белән шөгыльләнә һәм дүрт безнең кош ите җитештерү белән шөгыльләнә торган олы крестьян-фермер хуҗалыгы бар. Аларның да инде бүген производство күрсәткечләре уңай якка үзгәргәннән үзгәрә бара. Безгә нинди формада булса да ярый, Диана әйтеп китте. Без узган ел алдык мини-фермаларга 9 миллион 300. Республикада иң күп алучы район булып торабыз без ул өлкәдә. Аннан без бирдек үзебездән миллион 300 тонна алучыларга, республикадан кайтты миллион 900. Тана алучыларга теге Лиана әйткән 30 мең, 40 мең, без биргән 15 мең өстәп. Без киләсе елга да калдырабыз, киләсе ел түгел, егерменче елга да калдырабыз. Кемнәр терлек ала, танага өстәп бирүләрне, Минсельхозныкына кушып дип әйтергә кирәк. Шулай булгач, гомумән, без быел не только тана, но без узган елда где-то 22 күп терлек асраган семьяга савым аппараты алып бирергә ярдәм иттек. Аннан соң кемгәдер ТСИН алырга ярдәм иттек. Быелгысы елда да без фонд булдырырга дибез, күпмедер на начало года остаток бар безнең. Урта һәм кече эшмәкәрлекне үстерүгә ярдәм итәргә без үзебездән күпмедер акча карарга дибез. Без әйтмибез, ул кадәр крупный суммада фирмалар савып бирерлек ярдәм итәбез дип. Күпмедер оборудование, күпмедер чын ясарга, саву аппаратлары, ТСИНнар алып бирергә ярдәм итәргә, таналар алып бирергә ярдәм итәргә. 2020 нче елда да каралачак, шуңа күрә без моны үзебезнең халкыбызга да җиткерергә тиеш дип беләбез. Иң мөһиме, без кешене эшле итәргә кирәк, иң мөһиме, авылларны сакларга кирәк. Пока авылда бары ничек кенә әйтсәк тә, бердәнбер акча кереме терлекчелектән инде. Да, авыл картая, районыбыз авыллары картая, дөресен әйтергә кирәк. Бүген инде 80 дә яшьтән дә югарырак булган кешеләргә нигә сыер асрамайсыз дип әйтеп булмый. Но безнең максат, кемнең теләге бар, кем яшьләр, без аларга ярдәм итәргә тиеш. Милек белән, җир белән. Терлек алырга. Менә без авылларны очрашып чыктык бит инде. Мин очрашу алдыннан авылларда һәрберсен карап чыгарга тырыштым. Кем күпме терлек асрый, алар белән очрашып, нинди проблема, кайда ничек азык әзерлиләр, кем ярдәм итә аларга, кайда саталар продукцияләрен, нинди проблемалары бар. Аларга инде һәлкә, һәйкәл куяр идем мин. Бер сыер асрар өчен дә әле күпме көч кирәк, күпме энергия кирәк. Унар сыер, унбишәр, егермешәр сыер асраган шәхси секторлар бар, крестьян-фермер хуҗалыклары бар. Бәләкәй хезмәт түгел, икенче яктан караганда, алар аннан башка яши дә алмыйлар, алар аларга шулкадәр кереп китән, алар ул үз эшләрен яратып башкалар, семьялары белән, әле алар арасында бар эш, эштә булып та шулкадәр терлек асраучылар, шуңа күрә аларга бүгенге көндә ярдәм итми мөмкин түгел. Авыл хуҗалыгы барыбер инде ул шундый тармак, безнең алга карап эшли торган тармак. Безнең, тагын кабат әйтәм, авыл хуҗалыгы өлкәсендә безнең күрсәткечләребез булмаса, безнең башка өлкәдә яшәешебезне тәэмин итә алмыйбыз бүгенге көндә. Авылларыбызның социаль мәсьәләләрен хәл итүдә, район үзәгенә дә ул кагыла, күп дәрәҗәдә әйтергә кирәк. Шулай булгач, ул төп алга куеп, максат куеп эшли торган. Чөнки иң Иң уңдырышлы җирләребез Актанышта, әйтергә кирәк, кара туфраклы җирләр безнең. Элек-электән Актаныш игенчесе дигән исем бар. Без аны тап төшерергә тиеш түгел. Һәм киләчәктә дә без аны, Алла бирсә, шундый югары дәрәҗәдә алып барырбыз дип сезне ышандырасы да килә. Төзелеш буенча 2019 елда миллиард сумга якын безнең капиталь салым үзләштерелде. Әлбәттә, аның иң зур өлеше, 550 миллион сумы юллар төзелешендә. Узган ел без 17 километр асфальт юл төзеп файдалануга тапшырдык, әйтергә кирәк. Шул ук усы безнең калган иде, М-7 трассасыннан Иске Әлем-Яңа Әлем арасы. Иске Кормаштан алып төшәбез башка хәтле. Юл өстәдек без федераль программа нигезендә Иске Җияшның юлын кире ясадык. Шул вакытта инде башка объемнар, капиталь ремонт, асфальт по асфальту. Ну, 2020 нче елга юллар төзелеше где-то 750 миллион безнең каралган, аннан да күбрәк әйтергә кирәк. Чөнки Актаныш Пучы арасында безнең күп кенә эшләр эшләсебез бар. Әйтергә кирәк, Кыркаен Түбәгә хәтле без дәвам итәбез Шәезбаш арасын. Иске Әлем Чишмә арасына без юл сала башлыйбыз, Алла бирсә. Федераль программа нигезендә Чатка сул юл салачакбыз без 2020 нче елда. Теләкәй тавын кисеп, анда нормаль дәрәҗәгә китерү эшләрен башлап җибәрәчәкбез һәм турайтып андагы юлларны. Гомумән, безнең инде авыллар бетеп килә, асфальт белән тоташмаган. Без китәбез объездной дорога Киров, Бикчәнтәево. Түке Ямалга хәтле әнә шул юлларны без киләчәктә асфальтлауны дәвам итәрбез дип планлаштырабыз. Актаныш буенча әйтеп китте. Инде безнең, дөресен әйтергә кирәк, авылларыбызның асфальт кермәгән авыллары бетеп бара. Но Актанышта әле асфальт салынмаган 30 километрга якын безнең урамнар бар. Иң иң үзәккә тигәне Шул мәсьәлә, бернинди дә фонд каралмаган аңа. Инде әз-әзләп елга бер урам дип алып барырга тырышабыз. Бу темп белән генә барсак, бик озак, әлбәттә. Шуңа күрә Президент Авыл районнары өчен дә ул шәһәр булган ниләргә бар ул, ел саен гадәттә 30 миллион аларга бирелә. Ну, авыл үзәге булган районнарга ул акча бирелми бүгенге көндә. Шуңа күрә күпмедер авырлыгы бар. Ну, мин район башлыгы буларак, менә мәсәлән, минем иң алга куйган бурычым райцентр буенча ул ул урамнарны тизрәк безгә асфальтлап чыгарга. 57 дә бик күп, 12 ле дә бик күп. Аның 57 нең дәвамында да беренче чират бара, юлын салып куярга кирәк инде, ничек кенә булса да, суын, газын китереп, хотя газы буенча, суы буенча хәрәкәт бара. Газ буенча без где-то 7 километр 500 да, 7 километр 500 без узган ел газсыз алдык, болар бөтенесе дә 57. Шуңа күрә бусы буенча инде без ялгарбыз дибез. Но аларга мин соңрак тукталып китәрмен. 14 мең квадрат метр без торак төзеп файдалануга тапшырдык. Азмы, күпме дигәндә, ну, бик күп дип әйтмәс идем мин аны. 2020 нчы елга 19 мең квадрат метр без тапшырырга тиеш. Әлбәттә, авыл җирлегендә торак төзелешен җөнле программа юк. Ансын инде на уровне президента, кичәге коллегиядә дә күтәрелде ул. Аңа таба да Марат Куатович берничә тапкыр күтәргән и. Аны Лиана әйтеп китте, Сирена үзе юк бүген. Иң җүнлесе менә шул АПК Граждане села дигән программа инде ул. Ну, узган ел инде без ике ел рәттән начар алмыйбыз, ну, хотя ул бик әз ул. Теге елны ул где-то 38 миллион, былтыр 45 миллион без акча алдык, 42 кешегә ярдәм итә алдык без. Бусы аның әйбәт программа инде, федеральный программа ул, ну, ул быелгы да елдан бетә. Ну, нинди программа барлыкка килә, анысы буенча Лиана әйтеп китте. Но президент обещай итте, авыл җирендә нормаль шәхси йорт салыр өчен без программа булдырабыз, диде. Кичәге Минсельхозның коллегиясендә дә әйтте ул аны. Безнең кайчандыр 7 процентлы кредитлар бар иде кешегә бирергә. Сас ипотека авыл җире өчен бармый, анда пока торучы юк. Ну, Актаныштагы торак төзелеше турында мин тоже шулай ук кире соңыннан тукталып китәрмен дип әйтәсем килә. Инде төп тармаклардан тукталып китәсем килә кыскача гына шул мәгариф өлкәсенә. Бары иң алга куеп эшли торган безнең тармакларыбызның берсе, чөнки ул тормыш таләбе. Монда инде биредә күп ата-аналар, ата-аналар, апалар, кемнәрнең балалары, кемнәрнең оныклары әйтергә кирәк. Тормыш шулкадәр тиз үзгәрә. Без балаларыбызны шул үзгәргән тормышка әзерләп җитешергә тиеш. Ә ул, беренче чиратта, гаиләдән торса, бүген гаилә генә ул балаларыбызны безнең ул тормышка әзерләп җиткерә алмый. Шуңа күрә балалар бакчасының роле бик, әһәмияте бик зур, мәктәпләрнең әһәмияте бик зур. Һәм бит әле безнең махсус урта белем булган ступене, баскычы, Элекке СБТУ дисәк, хәзер технологик техникум, ресурс үзәге дә безнең районыбызда бар. Соңгы елларда аларны тәртипкә китерү буенча, структурасын төзү буенча бик күп эшләр эшләнде. Сез аларны белергә тиеш. Шул ук техникумга гына без где-то 200 миллион сумнан артык акча сарыф иттек. Аның соңгы елларда материаль-техник базасы бик нык яктан уңай якка үзгәрде, дип әйтергә кирәк. Әйтергә кирәк, бик әйбәт структурасы булдырылган белем бирү системасының. Алты база мәктәбе бар безнең, шул вакытта безнең гимназия для одаренных детей республиканского подчинения, шул вакытта безнең кадет мәктәбе бар, республикада 15 алар. Шул вакытта безнең коррекцион мәктәп республикада 52 алар. Алар бөтенесе дә республика башка мәктәпләре алдында әйдәп баручы мәктәпләр булып торалар. Һәм инде махсус урта белем бирүче технологик техникум турында берничә сүз әйтеп китәм. Әлбәттә, кайчандыр анда 150 бала калган иде, бүген әнә 370 бала белем ала. Без инде авыл хуҗалыгына түгел, башка төрләр буенча белән дә белгечлекләрне арттырачакбыз. Төзелеш тармагы буенча, бигрәк тә IT-технология, цифровизация заманы, ул юнәлештә без белгечлекләрне ачачакбыз киләчәктә. Инде халыкара стандартлар нигезендә экзамен кабул итү башланды узган ел, ике специальность буенча шул юнәлештә экзамен бирелде, әйтергә кирәк. Быел аны тагын без ул дәвам иттерәчәкбез. Узган ел беренче тапкыр безнең сигез чыгарыш класс студенты нигә Казан авыл хуҗалыгы Югары уку йортына укырга керде, ЕГЭлар бирмәенчә. Шундый ук мөмкинлекләр безнең килешү төзелгән Казан ветеринария академиясе белән дә, ата-аналар, сез аларны белергә тиешсез. Бары бүген без балаларыбызны профессияле итәргә тиеш, һөнәрле итәргә тиеш. Төп максатыбыз шул. Әлбәттә инде, Казан федераль университеты Илшат Рафкатович Гафуров килеп китте, үзе карап китте ул. Гимназиядә булды ул безнең, гимназиягә бик зур оценка, бәя биреп китте аның эшчәнлегенә. Әлбәттә, аның күрсәткече быелгысы елда да бик матур безнең. Гимназиянең әйтергә кирәк. Техникумга бик нык зур бәя биреп китте ул. Хәтта эшләребез бик күп бу юнәлештә. Моны без киләчәктә дә дәвам итәчәкбез. Балалар бакчаларыннан башлап, махсус урта белемгә хәтле һәм ул безнең техникум булырга тиеш, как бы корпоративный университет безнең өчен. Кыска сроклы укулар, пенсионерлар өчен дә, шул ук компьютерга өйрәтү, башка һөнәрләр буенча да без анда кыска сроклы курслар булдырып, район халкын анда укытуны дәвам итәргә тиеш. Элек кенә ул бер профессия алганда гомер буе җитәдер, хәзер юк. Хөрмәтле яшьләр, апалар, абыйлар, күреп торасыз, күп профессияләр юкка чыгып бара бүгенге көндә. Бик күп яңа профессияләр барлыкка килә. Элек алган, югары белем алган белеме генә тормышыңа алып барып та чыгып булмаска мөмкин. Ул дөрестән дә шулай. Күрәсез бит инде, бүген инде сыер савучылар юкка чыгып бара, роботлар килеп керә. Берничә ел уже шоферлар безнең ул. Или авыл хуҗалыгында комбайнерлар, комбайнерлар ул уже поезд нигезендә, бүгенге көндә инде уборканы убирать итәләр, болай гына әйткән, тракторлар басуда шул нигездә эшли. Күп кенә профессияләр әкренләп безнең югары чыгып бара, и яңа профессияләр барлыкка килә. Без моңа әзер булырга тиеш. Авыл районы әле безгә кайчан килә дигән Понятие булырга тиеш түгел. И тем более балаларыбызны без аңа әзерләргә тиеш. Шул ук өченче телебезне белү, инглиз телен белү, IT технологияләренең башлангычын бирү ул безнең беренче чираттагы бурычыбыз булып тора. Әлбәттә, без инде аның буенча эшлибез, директорлар белән даими шөгыльләнәбез, эшләгән эшләр дә күп. Ну, иң мөһим алга куелган бурычларыбызның берсе булып тора. Сәламәтлек саклау өлкәсе буенча Владимир Владимирович Путинның посланиесен тыңладыгыз, шулай бит? Иң төп проблема, демографик ситуация. Безнең дә иң 2019 елның иң истә, иң искә кала торган иң кире күрсәткечләренең берсе демографик ситуация. Узган ел 220 бала туды, 460 кеше үлде район буенча. Кире динамика безнең. Латнича Актаныштагы 96. Да 96 бала туган безнең. 2018 дә 78 булган. 107 кеше үлгән булган, 99 га калган. То есть үлүчеләр кимегән, туучылар арткан. Актанышта инде более положительный динамика әйтергә кирәк, башка ниләргә, җирлекләргә караганда. Ну, бар объектив сәбәпләре, субъектив сәбәпләре, Владимир Иванович Путин да әйтте аны. Республика буенча да ул безнең тискәре динамика, кайчандыр әле мин эшләгәндә әйтәм бит, 52 мең бала туадыр, узган где-то 36 мең, 37 мең бала туды республикада, бик күпкә кимеде, болай гына әйткәндә. Ну, аңа карамастан, илебез, республикабыз кабул иткән ташламалар нигезендә, әйтергә кирәк, бу өлкәдә дә безнең барыбер уңай динамика булыр дигән өметтә калабыз без. Жилье вопросларын хәл иткәндә, яшәү шартларын хәл иткәндә, өйләнешчеләргә шул ук өйләнү белән йорт төзергә мөмкинлекләр тудырганда, Актанышта яшәргә була, аның, әйтергә кирәк, балалар үстерер өчен мөмкинлекләр бар. Бүген районда эшсезлек юк дәрәҗәсендә, алай безнең учетта торган кеше юк дип әйтергә кирәк анда. Аннан соң экологик яктан чиста бит инде ул. Менә ул керем мәсьәләсе, то есть пока средний заработная доход на душу населения ул түбән, әйтергә кирәк, шәһәрләр белән чагыштырганда. Шул төп проблема бүгенге көндә булып тора. Шуңа күрә ул мәсьәләләрне дә әкренләп хәл иткәндә, ул районда безнең халык нормальный яшәргә без шартлар тудырырга тиеш дип исәплибез. Сәламәтлек саклау буенча безне сөендерә Актаныш район больница үзәк хастаханәсе рейтинг буенча унөченче урында төгәлләде елны, 2019 нчы елны. Мин озак эшләем бит инде, 42 нче, 45 нче урыннар әле безнең. Соңгы елда, менә соңгы ике елда әйбәт кенә динамика бирделәр алар үзләренең эшчәнлеге буенча. Отдать надо должное баш врачка, Рәфкатьчка әйтергә кирәк. Хотя бы китәргә җыена инде ул безне ташлап. Ну, карабыз ансын, сөйләшеп бетерербез. Ну, без Актаныш больницасын әле ясап бетерәсебез бар. Поликлиникада ремонт ясалды, төп корпусына әле безнең ремонт ясасыбыз бар. Кабул итү өлешен без аны кире ясарга дибез. Бу көндә тулысынча. ФАПлар буенча безнең модульле ФАПлар кую дәвам итә, әйтергә кирәк. Киләчәктә дә ул безнең дәвам итәчәк. Милли проект кысаларында быел без икене куябыз, республика программасы нигезендә берне куябыз. Шуңа күрә бу эшне без 2020 нчы елда да алып барырбыз дип инде планлаштырабыз. Мәдәният, сәнгать өлкәсен дә белеп торасыз, ул күренекле ел булды бары, егерменче ел, ничек кенә булса да, унтугызынчы ел. Шул вакытта инде республика авыл уеннарын без үзебездә үткәрдек, бик күп кешеләр белән, әйтергә кирәк, матур төстә үтте ул. Бүгенге көндә. Аны да сез күрдегез. Гомумән әйтәсебез килә, 2019 нчы ел бары истә калырлык вакыйгалары белән бай булды. Егерменче елга аяк басабыз, бастык. Тарихи вакыйгалары бик зур. 75 еллыкка әзерләнәбез бүгенге көндә. ТАССР төзелүгә 100 ел, тоже зур вакыйга әйтергә кирәк. Сентябрь аенда без республика Президентын сайлаячакбыз. Шул вакытта авыл советы, авыл башлыкларын сайлау, аларның депутатларын сайлау планлаштырыла. Перепись населения булырга тиеш әле безнең шулай ук сентябрь аенда. Һәм үзебезнең барыбер районыбызның төзелүгә 90 еллыгын без билгеләп үтәргә дибез 2020 нче елда. Һәм Актанышның үзенең барлыкка килүенә 310 ел, барыбер ул вакыйгаларны да без билгеләп үтәргә дибез. Иң мөһиме барыбер тарихка кире әйләнеп кайту, булган шәхесләребезне барлау, киләчәк үсеп килгән буынга үзебездән булган информацияне, елъязмаларны биреп калдыру ул безнең төп бурычыбыз булып тора. Менә шуларны мин сезгә җиткерергә теләгән идем. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.